Бала шагымырның иң гүзәл, иң матур әти-әни канаты астында рәхәтләнеп яши торган чагы. Шулай шул, менә шуңа күрә ул вакытны алдагы тормышка әзерләнү өчен, китаплар уку өчен, гыйлемеңне арттыру өчен, үзеңне камилләштерү өчен кулланырга кирәк. Без балаларны кайвакыт артыграк яратабыз бугай һәм үзебезнең мәхәббәтебез белән аларга зыян да салмыйбыз микән әле. 1 июнь балаларны яклау көне. Бу бәйрәмне балаларына түгел, әти-әниләр дә көтеп ала, чөнки 3 айлык каникул башлана. Балачак иң рәхәт вакыт, аның тәмен белеп калырга кирәклеге бәхәссез. Шул уңайдан һәр ел сайын бу бәйрәмне кызыклы, мавыктыргыч итеп үткәрергә тырышалар. Бу юлы без Кәрим Тинчур исемендәге бакчага юл тоттык. Монда Кәрим Тинчур исемендәге драма һәм комедия театры артистлары яңа программа тәкъдим итте. Балалар бу мизгелне бик көткәннәр. Бу бик әйбәт бәйрәм, без бу көләбез, уйныйбыз, дуслар табабыз. Монда кызыклы сәяхәт кенә түгел, төрле өйрәтү дәресләре дә оештырылды. Язасын хәди, хәлікшән, һәркенән тәмән білән, мұсағаш сыю жығалым, күнәне ала төліп. Син президент булсаң, нишләр идең? Подарыклар берелдем. Кемнәргә бирер идең? Балаларга. Миңа ул бәйрәм бигрәк ошый. Сез монда нишлисез? Бийибез, уйныйбыз, җырлыйбыз.